Hərbi xizmətkərlərinin barlıq məsələlərin tez arada həll etərgə olar üçün jiyulu həm hərbi irəni uzduru orunlarında yaxşı gün ko'rish şartlarını buldurğan. Bu turda Tataristan Respublikası Prezidenti Rüstem Minnixanov operativ ştab həm gражданlarını mobilizasiялау boyunca шақыру комиссиясының уртaq отырышында айтты. Порядок везде должен быть. Это нас не красит. Вот как бы нам не было, мы все-таки не должны допускать таких вещей. И с людьми, конечно, надо как-то объясняться. Вот вы обращаетесь, мы любой вопрос в первостепенном плане решаем. Есть у людей какие-то вопросы житейские, там, организационные, правовые. Мы все эти вопросы решаем. С вашей стороны тоже должна быть четкая слаженная работа. Это не только ваш недостаток, это наш общий недостаток. Палаточный город создали, всю инфраструктуру создали. В целом-то работа организована, люди питаются, тренируются, учатся. Но вот такие моменты имели место, и мы об этом не можем промолчать. Вот здесь мы как бы одна семья, все мы ответственные. Это прежде всего как руководитель республики в мой адрес, значит, мы где-то что-то не досмотрели. Республиканың хәрби комиссары Сергей Погодин өлешчә мобилизация нәтиҗәләре турында да хәбәр итте. Утырышта катнашучылар хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләренә ярдәм итү мәсьәләләрен аерым карады. Рөстәм Минниханов хәзерге вакытта махсус хәрби операция зонасында хәрби бурычларны үтәүче ирекле хәрбиләрнең балаларына 20 000 сум күләмендә түләүләр оештырырга кушты. Татарстан президенты Үзидә танып полигонында булды. Ул республикадан мобилизацияләнгән ир егетләрнең әзерлеге һәм көн күреше белән танышты. Ату урыннарын, тактик кырларны карады һәм палатка лагерында булдырылган көн күреш шартларын бәяләде. Шулай ук ул хәрби хезмәткә чакырылучылар белән аларның яшәү шартлары һәм хәрби әзерлекне оештыру турында сөйләште. Моннан тыш ул Казан Экспода урнашкан җыелу пунктында да булды. Анда штаб, туклану пунктын, тренировка сыйныфларын карады.